Бәйге Müslim һәм Сарман районнары буенча юл иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе тәкъдиме белән үткәрелде. Өлкәннәр декадасы кысаларында уздырыла. Монда инде безнең өлкәннәр катнаша, үзләренең автотранспорт йөртү осталыкларын сынап карыячаклар алар. Теорияда һәм практикада. Шурада катнашучылар иңлек районның Дасаф бүлегендә сорау имтихан тапшырдылар. Бу конкурста 5 өлкән кешебез катнаша. Шуларның иң зурысы яшы буенча Тазыев Дамир, Иске Карамал авылыннан. Ул 41 елга 83 яш. Шуңа карамастан, бүгенге бу практик ярышта ул үзенең осталыгын, машина йөртүдә осталыгын күрсәтте. Бәйгенең икенчелешендә катнашучылар практик биремне башкардылар. Районда Саф бүлегенең полигонында кагыйдә буенча юлдан узып, билгеле урында борылу, машина туктавына керү кебек сынауларда осталыкларын күрсәттеләр. Әдәрәк каушатта инде. Йөрдек инде. Бәле бул хамында автобуста йөрәм, балалар йөртәм. Кагыйдәләр үзгәргәнме сезнең? Үзгәргән. Әдәрәк укыдык инде. Телефонда да бар икән хәзер. Бабайлардан бик канәгать, аккуратный йөриләр. Юл йөрү кагыйдәләр төгәл үтиләр. Киләчәктә бабайлар саны күбрәк булсын иде, бу ярышларны күбрәк үткәрергә. Гомуми нәтиҗәләр буенча беренче урынга Рафит Фазлыев лаек булды. Мирзанур Гыймаев икенче урынны алды. Өченче урында Инсаф Солтанов. Районда Саф бүлеге барлык катнашучыларны һәм кунакларны куйнар чәй һәм тәмле ризыклар белән кунак итте. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Müslim телевидениесе.